Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбір темалар турында. Темамладылар, Шоллыда йогышлаурулар хостаханәсенең А корпусы ачылды. Шәһәрдә Шоллы проспектыннан Сорман тракты ягына буҗра чишелешен төзү дәвам итә. Эшләр нинди этапта бара? Бүгіннен Татарстанда Татарстан Республикасы Конституциясына үзгәрешләр кертү турындагы закон үз көченә керә. Аңа 26 гыйнварда республика җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Хәзер аның вазифасы рәсми рәвештә Татарстан Республикасы рәисе дип атала. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Рөстәм Миңнеханов сайты шулай ук Татарстан Республикасы рәисе итеп үзгәртелде. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов карары белән Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры вазифаларын башкаручы итеп Марсель Миңнуллин билгеләнде. Бүген республика премьер-министры Алексей Песошин Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында коллективына министр вазифаларын башкаручыны тәкъдим итте. Моңа кадәр Миңнуллин республика клиник хастаханәсе баш табибының медицина буенча беренче урынбасары вазифасында эшләгән. Аның төп эш урыны абдоминаль хирургия бүлеге булган. Шоллының йогышлаурулар хастаханәсендә капиталь төзекләндерүдән соң А блогы ачылды. Эшләр 5710 квадрат метр мәйданында башкарылган. Хастаханә ничек үзгәргән, бу хакта алдагы сюжетта сөйләрбез. Йогышлаурулар хастаханәсендә капиталь төзекләндерү эшләре 2018 елда ук башланды һәм этаплап алып барылды. Бу чорда В1, В2 һәм Б блоклары яңартылды. Шушы көннәрдә А блогы да файдалануга тапшырыла. Хәзерге вакытта медицина учреждениесенең гомуми 30 000 квадрат метр мәйданыннан 25 000 квадрат метр капиталь төзекләндерелгән, 2 миллиард сум акча тотылган. 1 300 000 человек. Это приписано столько, сколько численность города Казани. По сути, это не межрайонная клиника, это по сути областная клиника со всеми вытекающими последствиями. И не случайно рейс Республики Татарстан Рустам Нургаевич Миңнеханов уделяет важное внимание этому объекту. Ремонт барышында 2 инфекцион бүлек, шулай ук клиника бүлекчесе яңартылган, яңа блокта шулай ук мәгълүмат диспетчерлык хезмәте һәм конференц-зал урнашачак. Там будут проводиться конференции, не только те, которые вот у нас проводятся в больнице, но и для широкого круга, то есть нашего медицинского сообщества, прикрепленных к 17 районов. Бинаны караганда Наил Мәгъдиев эшләрнең сыйфатына шәхсән инанды. Все надо проверять. Все проверили, все есть, все работает, кислород есть. Төзекләндерелгән А блогы 56 пациентка исәпләнгән, кирәк булган очракта койка урыннар 72-гә кадәр арттырылачак. Палаталар барлык кирәкле җайланмалар белән тәэмин ителгән. Кислород бирү өчен җайланмалар, функцияле ятаклар, көнкүреш техникасы куелган. Шулай ук персоналны ашыгыч чакыру өчен төймәләр дә бар. Тәүлек әйләнәсе, видео күзәтү алып барыла. Госпитализация пациентов также будет осуществляться по профилю, как она была до этого, значит, по улице, но это пока. Почему? Потому что в планах у нас есть отремонтировать, полноценно сделать утепленную галерею, вот, которая свяжет и приемный покой, и диагностическое отделение, то есть это КТ, рентген, УЗИ, ФГДС, вот эти вещи, ну и стационар с реанимацией. Г-блогы капиталь ремонтка чиратта тора, монда махсус блоклар урнашкан. Яңартулар инфекцион бүлекләрендә дә булачак. Шулай хастаханәнең кабул итү бүлегендә дә реконструкция үткәреләчәк. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шәһәрдә Шоллы проспектыннан Сорман тракты ягына буҗра чишелешен төзү дәвам итә. Аның озынлыгы 700 метр. Төзелешне быел ук тамамларга планлаштыралар. Шоллының иң мөһим төзелеш объектларының берсендә эш нинди этапта бара. Безнең төшерү төркеме әлегә урында булып кайтты. 17 А районында буҗра чишелеше төзелеше тулы көченә бара. Хәзер юл транспорт һәлакәтләре концентрациясе урны юкка чыгарга тиеш. Шуңа күрә машина йөртүчеләр ремонт эшләренең тәмамлануын түземсезлек белән көтәләр. Буҗра чишелеше аварияләр санын киметәчәк ди автомобиль сөючеләр. Удобней. А удобство в чем будет? Разгрузит развязку с той стороны моста. Как думаете, станет ли это место таким более безопасным? Конечно, в разы. Все зависит от того, как здесь будет заезд сюда, и все. То есть как будет заезд, так и будет.
Если плохой заезд будет и выезд вот из этого микрорайона, то будет плохо. А если будет хороший, то почему нет? В часы пик очень много машин скапливается. Да даже не то, что в часы пик, а в день, вечером. Машин действительно много. Я сам пользуюсь этим разворотом. И неудобно как людям, которые едут оттуда, и также людям, которые разворачиваются, приходится очень ждать. Төзү эшләре узган елның көзендә башланды. Аның озынлыгы 700 метр булачак. Монда 2 яклы хәрәкәт, шулай ук тротуар һәм яктырту булачак. Бу этапта инде анкер плитәләр һәм тяга урнаштырылган. Шулай ук 12 метр озынлыктагы терәк дивар төзелеше тәмамланган. Шуның 9 метры җир астында. На данном этапе мы производим отсыпку земполотна. Это примыкание к основной проезжей части, когда движение пойдет в обратном направлении, чтобы люди могли выезжать на набережный Челнинский проспект. Шулай ук борылыш буенча үзәк труба үткәргеч тә урнаштырыла. Төзелеш эшләрен быел тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Сату күләмнәре кимегән. Бу хакта Чаллыга авыл хуҗалыгы ярминкәләренә килгән фермерлар һәм аграрийлар сөйләде. Исегезгә төшерәбез, яңа ел каникулларыннан соң ярминкәләр яңадан эшли башлады. Толырак безнең материалда. Чаллыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшли башлады. Әмма башка районнардан, шәһәрләрдән авыл хуҗалыгы ярминкәсенә үз продукциясын сату өчен килгән фермерлар һәм аграрийлар әйтүенчә, сатып алучылар аз. Авыл җирлекләренә хәбәр килде, что ярмарка Чаллыда дип. Безгә бит ни барга кушалар. Осрагастырмаларны, ә монда бернинди дә результат юк, хәбәр ителмәгән бугай. Сату бик яхшы түгел. Кешеләр әле бүген бик кирәнеп бетмәгәннәр, әкрен-әкрен йөргә өйрәнерләр, Алла бирсә, Алла теләсә. Сатабыз ат итләрен, колбасалар, сырлар, майлар. Бәяләргә килгәндә алар бераз артты. Безнең ценалар тотына 440-тан тотынып 540-ка хәтләйме? Яңа ел хәтле без бик әйбәт саттык. Бу ел килдегә яңа елдан соң безнең бик түбән сатулар. Шуның өчен инде как бы, халык йөри, безгә ошый Чаллыда. Бәясе әз генә артты, 10-20 сумга. Без сатабыз тана ит, үзебезнең ит 420-дан башлана, һәм 540-ка. Авыл хуҗалыгы ярминкәләренә 100 тоннадан артык продукция китерелде. Бу җиләк җимешләр, ит, май, сыр, икмәк пешерү, казылык продуктлары һәм башкалар. Фермерлар һәм аграрийлар Чаллыга тагын 11 февральдә киләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мине Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. 26 февраля. Концертный зал мэрии. Легендарные ВИА-самоцветы с самым ностальгическим и ярким концертом. 12+. Мы закрываемся и распродаем шубы от 20 тысяч рублей. С 6 по 12 февраля в ДК КамАЗ. Скидки до 50 тысяч рублей. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.